25 сентябрь жемға күн шығарылышыбызны башлыйбыз. Эфирда отна информацион программасы белән Саба телевидениесі. Студияда бүгін мен Райля Галявина эшлейм. Исәнмесез, иңелек безнең ал хәбәр. Қытай Татарстан Саба дуслыгы ныгый бара. Тайсырның 100 еллыгына түгәрәк санлы тагын бер район вакыйгасы. Саба бала тудыру йортында 100-нче сабый туды. Балаларның икенче әниләре тәрбиячеләр бу якшәмбедә һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Ә хәзер барысы турында да тулырак, бүген Саба муниципаль район советы 4-нче чакырылышының 1-нче утырышы узды. Утырышта көн тәртибенә Саба муниципаль район башлыгының урынбасарларын сайлау һәм төрлеләр куелды. Татарстан Республикасы президенты вәкиле, Татарстан Республикасы буенча Россия Федерациясының федераль салым хезмәте идарәсе җитәкчесе Марат Сафиуллин Татарстан Республикасы президенты исеменнән муниципаль район башлыгы вазифасына Рәис Нургали улы Миннехановны тәкъдим итте. Депутатлар яшерен тавыш бирү юлы белән бер тавыштан район башлыгы итеп Рәис Нургали улы Миннехановны сайладылар. Қытай Халық Республикасы белән Татарстан арасындагы дуслыкка нигез салынганнан бирле эшлекле очрашулар, үзара ярдәмләшүләр булып тора. Шушы көннәрдә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов Казанда генераль консул У Инцин белән очрашты. Бу хакта Әлфия Мөбәрәкова сөйли. Дуслык авыр чакта беленә диләр. Чынлап та шулай икән. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановның Кытай Халык Республикасының Татарстандагы генераль консулы У Цинзин белән очрашуы булды. Әлеге очрашуда дуслыкның никадәр нык икәне тагын бер тапкыр ачык сызыкланды. Әлеге чара 2019 елда Чжизян провинциясының Виль-Эль шәһәрендә халык хөкүмәте вице-премьеры Чжу Минлянның Сабага визитыннан соң гуманитар һәм кадрлар өлкәләрендәге һәм башка тармаклардагы элемтәләрне ныгыту өлкәсендә төзелгән хезмәттәшлек килешүенең дәвамы булып тора иде. Чынлап та, шушы көннәрдә Казан шәһәрендә консуллыкта очрашу булды. Ә инде консул Цинзин коронавирус таралуга чик кую өчен Саба районына гуманитар ярдәм күрсәтергә әзер торулары хакында әйтте. Татарстане сейчас очень мало. Но все-таки они уже давно выразили такое желание предоставить гуманитарную помощь району Сабы. И от транспорта из разных процедур и до сих пор мы получили. Но я думаю, что лучше поздно, чем никогда. И это же знак дружбы. И как у нас говорят, друг познается в беде. Китай и Россия поддерживают друг друга всегда. У нас очень хорошие отношения на самом высоком уровне в истории. И особенно в этом году, необычном году, Китай и Россия помогают друг другу. Инцин Саба районы халкына зур сәламәтлек теләде һәм алга табада теләктәшлекне тагын да ныгытуга сүз бирде. Рәис Нургалиевич консулга Саба районында эшләнгән матур сувенирларны бүләк итте. Юбилейлар елында истәлекле саннарга туры килгән гаилә бәйрәмнәре район вакыйгасына әйләнеп тарих сәхифәләренә языла. Бу атнада тагын бер шундый шатлыклы күренеш шаһитләре булдык. Саба бала тудыру йортында 100-нче сабый дөньяга килеп, аны тантанлы шартларда өенә озатуда катнаштык. Безнең хәбәр. Мин бәби, әммә барыгызга да баш. Бу канатлы сүзләр язылган бала киемнәрен әти кеше Дилүз Зарипов зур дулкынлану белән бала тудыру йортына алып килә. Аның бүген иң шатлыклы көне. Улы өенә кайта. Гөлназ белән Дилүзнең 3-нче сабыйлары туу район вакыйгасы да була. Ул Саба бала тудыру йортының 100-нче баласы булып дөньяга килә. Безнең районыбызда бала табу йортында бүгенге көндә 101 бала таптык. Шуның менә 100-нчесе менә бүген чыгып китә, аның 101-нчесе дә бүген чыгып китә. Алар бер көнне табылдылар. По району безнең бәби тапты всего 252.
Хәзер менә учетта бездә торалар 180 кеше. Әле алар тапмаганнар. Менә учетка баскан вакыттан тапканга хәтле 180 кеше учетта тора хатын-кыз. Шуның 53-е Шәмәрдәннеке, калганнары безнеке. Агымдагы 2020 ел юбилейлар елы. Тайсырга 100, район төзелүгә 90, бөек җиңүгә 75 ел. Шул уңайдан әлеге истәлекле соннарга туры килгән гаилә бәйрәмнәре район вакыйгасына әйләнеп, аның ел язмасында урын ала. Зариповларны котлап килгән район башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов та үз чыгышында аларга басым ясады. Гаиләдә сабый туу зур сөенче, олуг вакыйга. Һәм без һәр яңа туган балага ихлас шатланабыз. Алар районыбызның тормышын дәвам итүчеләр. Без аларны лаеклы уллар, кызлар итеп бергәләп үстерергә, зур хәрефле кеше итәргә тиешбез. Менә шундый якты теләкләр белән ул гаилә башлыгы кулына Тайсырның 100 еллыгы уңаеннан истәлек медален тапшырды. Зариповларга бүләк күчтәнечләр мулдан алып киленгән. Алар район башлыгы исеменнән, ЗАГС идарәсеннән, шифахана коллективыннан. Гөлназ үзе Соба үзәк шифаханасы хезмәткәре. Шуңа аңа котлау сүзләрен баш табиб Марат Юсупов үзе әйтте. Кызларын, улын тигезлектә үстерергә һәм канатланып эшкә килергә чакырды. Татарстан Республикасы президенты исеменнән дә котлаулар бар иде. Аны ЗАГС идарәсе башлыгы Алсу Шәйхетдинова җиткерде. Гаилә Өтернәс авылында яши. Дилүз ПМК мелиорация оешмасында хезмәт куя. Аларга республика программасы кысаларында авыл җирлегендә төзелгән арендалы йорт бирелгән. Яңа йортта яңа шатлыклар белән менә уллары кайта бүген. Ике кыз янына үзенә иптәш, булышчы, кул алмаш булып улы туганга әти кешенең шатлыгы эшенә сыймый. Рәхмәт минем тормыш иптәшемә. Мин бик шат. Нәрсә әйтим инде, бик шатлыклы инде минем өчен, ике кыздан соң малай булуы. Бик көткән идек. Беренчесендә үк көткән идек инде, менә 300 булгач, үзе сюрприз булып килде хәзер. 100 еллык кабылгач. Бик шатмын инде. Исән сау үссен, исән сау үстерик. Кечкенә малайга исемне әтисенә ошатып Данир дип сайлыйлар. Кызлары Динә белән Әдилә. Аларга 9-7 яшьләр. Ике кыздан соң бик көтеп алынган улыбыз ди Гөлназ. Малай икәнен белмәгән идек. Башта кыз дип әйткәннәр безгә. Аннары икенче үзгә баргач малай диделәр инде. Соңгында ышанмадым малай буласын. Тугач та ышанмадым әле мин аны даже. Вот аннары иттем инде абайладым. Малай булгач сөендем. Тигезлек белән үстергә ясыйн Европам. Саулык сәламәтлек белән. Шул Үшенче балада бит инде. Нәсел дәвамчысы Нәни Зариповны өйгә алып кайту әби-бабайлар өчен дә тантаналы вакыйга. Алар ике яктан да матур итеп оныкны каршы алырга килгәннәр бүген. Өтернәс әби өчен Данир 5нче онык. 4 кыз оныктан соң улымның улы бигрәк тә тансык әле ди Гүзәл ханым. Безнең бүген бик шатлыклы, бик бәхетле көнебез. 5нче оныгыбыз, малаебыз туды. Аллага шөкер. Тагын нәрсә әйтим инде. Алар тигезлектә исән сау, әти-әни тигезлегендә үстерергә язсын балаларның, игелеген күрергә язсын. Безгә дә игелекле булып үссеннәр, кайгы хәсрәт китермәсеннәр. Без шундый теләктә калабыз. Рәхмәт сиңа улым өчен. Дилүз бу сүзләрне машинасына язып куйган. Әти-әни өчен һәр бала кадерле һәм үз ризыгы белән туа. Зариповларга килер көндә рәхмәт сүзен кызлары, уллары үзләре әйтә торган булсын. Кичә көннең икенче яртысында район үзәк хастаханәсенең хирургия бүлегендә янгын чыкты. Бәхеткә ул шын түгел. Махсус өйрәнүләр өчен генә оештырылган чара иде. Медицина хезмәткәрләренең әзерлеге, хәүеф-хәтәрне күп вакыт эчендә нинди җитезлек белән юк итүе безнең хәбәрчебез Гөлназ Вахитова әзерләгән материалда. Чираттагы өйрәнүләр генә булса да сирена тавышы күңелгә шым сала. Вакыйга шул кадәр реаль һәм чынбарлыктагыча. Без тормышта барысына да әзер булырга тиеш. Шул исәптән янгыннарга да. Беренче ярты еллыкта җәмәгать урыннарында, оешма, предприятие, учреждениеләрдә янгын чыгу очраклары теркәлмәгән. Һәм менә шәхси хуҗалыкларда соннар киресенчә арткан. Күп очракта ул электр чыбыклары мичләренең төзексезлегеннән килеп чыга. Саба районына килгәндә, быел кызганычка каршы янгыннарның артуы күзәтелә.
узган ел айтыганда 14 яңгын чырагы теркелген булса, быел инде 20 булды. Менә бу соңгы иләбәрдә булган яңгында дагы 2000 янып бетте инде. Менә хатапитни сезонга килеп керәбез бит инде. Монда инде менә әйтәсем килгән кешеләргә менә бу мишләрнең димахларын дип әйтик инде төзеклеген карау. Там бер карап чыгу инде ул мунчалар инде дөресен әйтергә кирәк. Җәйкендә туктамады. Менә хәзер инде кыш җиткәч тагын да катырак ягыла башлый бит инде. Менә мурҗаларын төзеклеген, мишләрне караусыз калдырмаска яккан чиракта инде һәм менә шундый моментларга игътибарларын арттыру инде. 6 минут эчендә персонал һәм пациентлар эвакуацияләнде. Бригадада 7 кеше, коткаручы, янгын сүндерүчеләр, ут эчендә калган авыруларны да инструкция буенча куркыныч зонадан кыска вакыт эчендә алып чыгуга иреште. По сценарию произошло, в результате короткого замыкания произошло горение в холле второго этажа хирургического отделения. Значит, была проведена полная эвакуация персонала, а также больных. В целом учения прошли на высокой ноте. Пожарные и персонал, считаю, справились со своими задачами. Монда өйрәнүләр гадәттә план нигезендә башкарыла. Быел шуның берсе Шәмәрдән газ үткәргеч линияләре предприятиесында үтте. Хезмәткәрләр янгын чыккан очракта нишләргә, үзеңне ничек тотарга кирәклеген кабат хәтердә яңарта. Безгә мондай өйрәнүләр бик кирәк. Хәзерге вакытта дөньяларда нинди генә хәлләр булмый, ут күзләр булгалый бит инде. Шундый очракта безгә мондай өйрәнүләр бик кирәк. Ничек итеп огнетушитель белән кулланырга һәм эшли белергә. Шушы эш дәверендә без бит инде халык белән эшлибез, кеше белән, шулнык белән безгә бу өйрәнү халыкны ничек итеп пациентларны ничек итеп эвакуацияләргә коткарырга, өйрәнергә бик зур файда итә инде. Карактан кала уттан калмый диләр. Янгынны сүндерүгә караганда кисәтү җиңелрәк. Тиешле таләпләрне, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәп яшәгәндә генә иминлекне тәэмин итеп була. Бүген безнең пожарный буенча учениелар булды, стационар ягында. Ул безнең кагылды 2 хирургия отделениесе, 1 гинекология отделение, родильное отделение һәм детское отделение. Общий безнең 6 минутта 48 секундта эвакуация и плюс пожарныйлар килеп, пожарныйлар кешеләрне чыгардылар. Общий менә шул вакытка сыештык. Аллага шөкер, 46 кеше чыкты общий безнең пациентлар белән медперсонал бергә. Бунда безнең отделениедә 2 кеше калды. Алар инде основной пожар булачаларны калдырдык. Чыга алмадылар ут җиреннән, ут өлешеннән бит инде чыгарып булмый. Шуңа аларны калдырдык. Аларны безнең спасательләр 1 кешене чыгардылар, бер отделениедән, пожарныйлар 1 кешене чыгардылар отделениедән. Первая помощь күрсәтелде. Бөтенесе дә әйбәт, Аллага шөкер. Бәла каза берәүне дә алдан кисәтеп килмей. Ут күздә уйламаганда чыга. Иң мөһиме кеше гомерен саклап калу. Бу өйрәнүләр яшен тизлеге белән паникага бирелмичә үтте. Игезәкләр арасындагы бәйләнеш гомер буе яши. Алар бер-берсен тоеп гомер итәдиләр. Олы Шуңар авылындагы Әлүки балалар бакчасында эшләүче игезәк Раилә һәм Рауя ханымнар белән аралашып кайткач, моңа тагын бер кат инанасың. Алар белән якыннан танышу өчен менә дигән форсат та чыкты. 27 сентябрь көнне алар һөнәри бәйрәмнәрен, тәрбиячеләр көнен билгеләп үтәчәкләр. Саба районының балалар бакчаларында бик тә тырыш, иҗади, уңган тәрбиячеләр хезмәт куя. Әмма бүтән бакчада да игезәк тәрбияче ханымнар эшләми. Олы Шуңар авылындагы Әлүки балалар бакчасында исә 30 елдан артык игезәкләр, Раилә һәм Рауя ханымнар тәрбияче вазифасын башкара. Кеше Шуңар авылында 5 балалы гаиләдә туып үскән кызлар башка бер туганнарыннан балалар ярату белән аерылып торалар. Мәктәпне тәмамлагач та кем булырга дигән сорау тумый аларда. Казан шәһәрендәге педагогия училищесына укырга кереп, тәрбияче һөнәрен үзләштерәләр. Укып бетерүгә үз авылларындагы балалар бакчасында эштә була. Хәзер алар үзләрен башка һөнәр иясе итеп күз алдына да китермиләр. Без электән балалар яратадыр. Теге курчакларга да дәресләр укытадыр инде, рәсемнәр ясатадыр. Бер-беребезгә шулай нидәләр электән ярата, балаларны бик яратабыз. Мин үзем тәрбияче һөнәрен балаларны бик яратам. Шу балаларны яратканга кызыкканмындыр инде. Койнага да әйтә торган идем, я шок катасың шу балаларга дип. Мин балаларны яратам. Балалар инде бит күреп торасыз, сорлырга гына торалар. Балалар белән эшләү миңа рәхәт. Монда килгәч минем бүтән хәсрәт, бүтән уйларым бетә. Ул вакытта да балалар бакчасына килеп кергәндә, алар бик якын итеп кабул итте, дус кызлары кебек итеп кабул итте.
Ул вакытта да хәзер инде аннан соң инде балаларны әни буларак тәрбияләдек. Ул әни ролендә инде. Менә инде хәзер без дәвәниләр. Хәзер инде балалар тагыда. Менә икенче төрлерәк инде, канаракмы соң инде, бәләкәйләр вообще икенче төрле бит инде. Менә шулай кабул иттеләр инде. Рауя һәм Раила ханымнар күптән түгел генә иң нәни сабыйларны кабул итеп алганнар. Балаларны кашык тотып ашарга да өйрәтәләр, яңа сүзләрне дә биредә бергәләп үзләштерәләр. Беренче белем күнекмәләре алалар. Нәни куллары белән тәрбияче апалары өйрәткән эшләрне эшлиләр. Иң рәхәт исә апалары сөйләгән, укыган әкиятләрне тыңлау. Гомумән тәрбияче көн дәвамында күп төрле эшләр башкара, санап та бетерерлек түгел. Ата-ана да үз баласын балалар бакчасына биргәндә, аның анда үзен өйдә кебек хис итүен, тәрбиячеләрнең баласына карата игътибарлы, кайгыртучан булуын тели. Балалары бакчага теләп бара икән, алар да эшкә тыныч йөри ала, баласы өчен кайгырмый. Шулай булсын өчен тәрбияче бүтән тырышлыгын куя ди ханымнар. Хәзер инде балалар белән бар үзебезнең бар программа. Менә шул программа нигезендә безнең бара эшчәнлекләр, шөгыльләр. Барында кисеп ябыштыру да, әвәлләүдә, сөйләмтере дә бар, физкультура да бар, җыр да бар. Менә без аларны һәрберсендә өйрәтәбез. Менә төрле уеннар уйнарга өйрәтәбез. Түгәрәк уеннар уйнарга өйрәтәбез. Кул шукларына да төрле уеннар күп безнең. Менә һәрберсен шайтырып балаларны өйрәтергә тырышабыз инде. Безнең һөнәр җаваплы, бит балалар белән эшләргә кирәк. Шуның өчен һәр моннан укып чыгып киткән, менә бездә йөреп чыгып киткән балалар инде һәрберсе алар тәрбияче булабыз дип чыгып китәләр бит. Мин Раила апа шикелле тәрбияче булам дип, менә аның берничәсе тәрбияче дә булды. Мәсәлән, менә минем үземнең килен, мин үскәч, укып бетергәч тәрбияче булам дип әйттем. Тик ул һөнәрне сайламады, барыбер шушы өлкәдә эшли, бию буенча укыды. Менә ул мин үскәч тәрбияче булам дигән иншада язган булган, һәм аны миңа укытты. Бәлки вакытта укыганда язган булган инде. Мин үскәч тәрбияче булам дип. Менә күбесе тәрбияче һөнәрен сайлыйлар. Электән үк тә шигә тегә бәйли беләдер инде. Электән үк эшләрек. Шиктә текте кулаклар шигә битенлектә, шигәдерик бәйлидерик. Тегәдерик, әйберләр ясыйдырик. Электән үк инде. Тәрбияче бөтен нәрсә булырга тиеш бит инде. Бөтен һөнәр тәрбияче дә булырга тиеш. Бии дә белергә тиеш, җырлый да, тегә дә, шигә дә, балалы да яратырга белергә тиеш. Тәрбия үзе рәхәт. Эшкә килеп керүе менә шундый рәхәт. Рәхәтләнеп балаларны яратып, бөтен тормыш мәшәкатьләре бетеп, булар янында бик рәхәт балалар белән эшләү. Алар сине яратып, алдыңа утырып, сөеп яратып, шайтырып, каршы алалар инде менә бөтенсе килеп кочаклыйлар. Рәхәт балалар белән эшләү үзе бер рәхәт. Әкият дөньясы инде. Олы Шыңар авылындагы Әллүки балалар бакчасында бүтән уңайлыклар тудырылган. Матурлыкны исә биредә эшләүчеләр үз куллары белән тудыралар. Нинди генә эшләнмәләр юк биредә. Рауя һәм Раила ханымнар да нәниләр өчен күп төрле әйберләр эшләгәннәр. Быел дидактик уеннар ярышында призлы урында яулаганнар. Кечкенә вакытта 2 су тамчысы кебек охшаш кызлар булсалар, бүген инде аларны бутаучы юк. Балалар да һич ялгышмыйча Рауя апа, Раила апа дип üzülеп торалар. Өйгә кайтасым килә дип елап утырган бер генә баланы да күрмәссең. Балалар бакчасы мөдире Лилия Сәхипова өчен һәр хезмәткәр кадерле, якын. Безнең Олы Шыңар балалар бакчасы 1976 елдан ачылган һәм бүгенгә кадәр әйбәт кенә эшләп килә. Бүген көндә бакчабызга 27 бала йөри. Бу 2 төркемгә бүленгән. Безнең инде шушы балаларга 5 педагог хезмәткәр хезмәт күрсәтә. Һәм инде безнең 2 поварыбыз бар. Һәм инде оннан кала башка хезмәт күрсәтүче персоналларыбыз бар. 1987 ел мин дә әле яшь эшкә кайткан мөдир, бакчага эшкә килергә тәрбиячеләр юк, белемле тәрбиячеләр. Нишлисең, кердем мәктәпкә, тәрбиячеләр сорап инде, һәм 10нчы классны бетергән шушы 2 кыз безгә тәрбияче булып эшләргә үзләренең рөхсәтләрен бирделәр инде. Шулай итеп, берсе аны июнь аенда, берсе июль аенда эшләп киткәннәр иде. Һәм менә шушы көнгә инде хәзер 33 ел вакыт үткән. Шул вакыт эчендә алар инде башта 10-ны бетереп килгәннәр бит инде. Казан педагогия училищесында белем алып кайттылар 1 ел. Аннары
көп еллардан соң инде үзләренең тагында белемнәрен күтәрү өчен Казанда институтка керделәр һәм читтән торып инде тәрбияче һөнәрен тагында үзләштерделәр дип әйтәсем килә инде. Без инде тәрбиячеләр көне җитә дибез инде. Бу тәрбиячеләр көне генә түгел, бакчада эшләүче бөтен хезмәткәрләр көне бит инде бу. Шуңа күрә мин балалар бакчаларында эшләүче бөтен хезмәткәрләрне шушы һөнәри бәйрәмнәре белән котлап китәр идем. Аларга һәрберсенә шушы авыр эштә сабырлык, исәнлек, саулык, сәламәтлек. Балачак хыяллары шуңгаш һәм тәрбиячеләр Рауя һәм Райла ханымнар хезмәттәге уңышлары, менә дигән гаиләләре, уңган балалары, сөекле оныклары өчен сөенеп яшиләр. Һәр чак бер-берсе өчен алар таяныч та, терәк тә. Гомер буе янәшә барган тормыш юллары алга таба да шулай дәвам итсен иде. Сентябрь айыннан районыбыз мәктәпләрендә тулы канлы тормыш жанланды. Дистанцион укуларга ялганган җәйге каникуллардан соң барысы да сагындырылган. Дәрескә чакырган кыңгыраудан башлап, парта, акбурлы такта, контроль эшләр, ашханәдә бергә утырып күмәк сыйланулар. Укучылар нәкъ шушы кичерешләрен Мәктәп ТВ, мәктәпләр тормышыннан дип исемләнгән телевизион һәм радио проектларда катнашып бүлешәләр. Бу атнадан безнең телевизион тапшыру төшерүләр Дулкын радиосының туры эфирына килеп чыгыш ясаулар башланып китте. Шыңар урта мәктәбе укучылары белән бергә әзерләнгән Мәктәп ТВ тапшыруы 30 сентябрь көнне 17 сәгать 30 минутта эфирга чыга. Радиода икшермә кадет-интернат, Иштуган урта мәктәпләре укучылары булып, үзләренең мәктәп тормышлары, укудагы уңышлары, иҗади талантлары белән бүлешеп киттеләр. Бу проект уку елы дәвамында барачак, анда һәр белем йорты катнашачак. Спорт турында бер хәбәребез. Узган атна ахырында Байлар Собасы спорт комплексында Тайсырның 100, Соба районының 90 еллыгына багышланган көрәш бәйгесе уздырылды. Келәмдә 2004, 2005, 2006 елга һәм аннан да яшьрәк малайлар бил алышты. Милли көрәшне татар җырлары белән башлап җибәрү матур гадәт. Пандемия сәбәпле барлыкка килгән озын тәнәфестән соң көрәшче егетләр бил алышырга яңа көчләр белән килгән. Сезонны башлап җибәрү өчен сүз иң элек Соба спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамовка бирелде. К сожалению, наш авырту аркасында безнең күп ярышлар булмады, но тем не менее менә бу ярыш инде безнең булсын дитергәч дип әйтик, сезнең тренировочный сезонны башларга самое главное тренировкаларны и дальнейшем менә бу ярыш инде безнең менә бу район командасын сборныйны туплар өчен матур гына нәтиҗә булып булсын. Шуңа күрә барыгызга да успехов сезгә дальнейшем и көрәш инде ул самый тяжелый вид спорта, бүгенге көндә самый зрелищный дип әйтик, бүгенге ул көрәш, мин вообще әйтәсем килә, единоборство ул самый кирәкле вид спортының берсе. Соба көрәшчеләр ягы Россия дөнья беренчелегендә җиңү яулаган Собабаш авылы егете Инсаф Габдрахманов районыбыз горурлыгы. Бу көннәрдә ул ярышлардан кайтып та керми диярлек. Аңа тиешле бүләкне энесе чыгып алды. Әтисе Радик белән әнисе Гүзәлия бәйгедә катнашучы уллары Илфар белән Ильяс өчен җан атарга килгән. Инсаф үзе бу көндә Мамадыш районында узган ярышта катнашып, аннан призлы урынны алып кайтты. Инсаф безнең кичкенәдән бик шук малай булып үсте инде ул. Аны беренче класстан без көрәш түгәрәгенә бирдек. Ул көрәшне бик нык яратты һәм шуңа мавыгып эченә кереп китте инде. Инсаф көрәшне әтисеннән күреп үскәндер инде, әтисе гел терәк булды инде аңа. Гел көрәшне калдырмаска һәм шулай ук тренерына бик нык рәхмәт инде Илдар Хайрулловичка. Ул дагы аны бу төр спорт төренә алып кирип китте. Аларга саулык, сәламәтлек телибез. Иң зурысы шул инде. Авыртмыйча булачагы көрәшне яратып үссеннәр. Бездән теләк сау сәламәтлек.
имгәнмешә. Россия беренчелегендә җиңү яулаган Нияз Халиуллин көрәш белән 8 яшьтән бирле шөгыльләнә. Ул вакытта аны спорт түгәрәгенә дуста алып килгән. Үкенерлек түгел, бүген ул Россия чемпионы. Дусал барда миңа ошап китте. Бүгенге көндә менә синең нинди уңышларың бар, нинди урыннар алганың бар? Мин Татарстан чемпионы һәм бер тапкыр Россия чемпионы. Әтиәнең ничек карый менә син көрәш белән шөгыльләнүеңә? Яхшы. Тренер остаз гына түгел, психолог икенче әти дә. Илдар Ермолаев нәкъ менә шундыйлардан. Аның хезмәтен укучыларның уңышына карап бәяләп була. Чемпионнар әзерләгән тренер милли көрәшнең иң бөек тауларын яулады. Рәхмәт әйтәсе килә, дөрестән дә инде җитәкчеләр инде мондай егетләребезне күрәләр, егетләребезне кызыксындыралар. Инде район хакимиятенә бик зур рәхмәт. Инде безнең менә белгәнебезчә быел инде Халиуллин Нияз дигән егетебез Татарстан беренчелеген һәм Россия беренчелеген оту дәрәҗәсенә иреште. Шулай ук инде менә узган ел Габдрахманов Инсаф дигән егетебез Татарстан, Россия һәм дөнья беренчелеген отып инде зур көрәшчеләр арасында шундый зур лаеклы урын алды дип әйтсәк тә ялгышылмас. Инде Габдрахмановларга килгәндә инде аның менә бер туган энеләре менә күреп торасыз бүгенге ярышта көрәшәләр. Аларның инде бөтен нәселләре, династия дип әйтик инде көрәшчеләр. Инде шын күңелле аларның әти-әниләренә шын күңелле рәхмәт әйтәсе килә. Гомумән алганда инде менә көрәш түгәрәгенә балалар бик теләп йөриләр. Инде башка авыллардан да инде безнең менә махсус транспортлар куелган бит инде газельләр аларны алып киләр тренировкаларга, алып кайтып китәләр дигәндәй. Агроколледж студентлары шулай ук көндә йөреп шөгыльләнәләр. Гомумән шөгыльләнү өчен районда бөтен уңайлыклар да каралган. Автобуслар йөртә, тренажерный заллар инде күреп торасыз, якты биналар дигәндәй. Тантанада көрәш буенча Татарстан Республикасы беренчелеге призеры Рамил Тимирбаев, Идел буе округы призеры Данис Закиров та бүләкләнде. Келәм өстендә егетләр бил алыша. Бу көнне алар озак көтте. Көрәшкә булган азарт татар егетләрендә иң көчлесе. Әлеге спорт төренә бер кереп китсәң, чыгу юлын эзлисе түгел. Алга яңа җиңүләргә таба атлыйсы. Бу бәйгенең нәтиҗәләренә килгәндә 2004-2005 елгы егетләр арасында үз үлчәү категориясында Артур Григорьев, Габдрахманов, Нияз Халиуллин, Данияр Мифтахов, Альберт Фомин, Александр Юносов, Язнур Гарипов, Рифат Ахунжанов беренче урынны яулады. 2006 елдан яшерәк малайлар арасында Рөстәм Хаҗиев, Замир Хасаншин, Шамил Миңнуллин, Ильяс Габдрахманов, Булат Ахмадуллин, Адель Молов, Динияр Хасбиев, Нурсил Хаҗипов, Булат Яруллин, Артем Варламов беренче урынга лаек булды. Үтеп баручы атнаның мөһим яңалыклары менә шулар иде. Алга таба бездә реклама чыгарылышы, аның соңында җырлы бүләк тапшыруында көтеп калабыз сезне. Бездән аерылмагыз. Хөрмәтле Саба тамашачылары, Әлмәт театры карасында кайнар чишмә спектакле белән кабат сезнең сәхнәдә. 3 октябрь югары Симмәт, 4-се Искек Ширмә, 5-се Лесхоз, 6-се Кече Кибәче, 7-се Юлбат авылы мәдәният йорты сәхнәсендә. Кичке сәгать 7-дә көтеп алабыз. Билетлар кассада. Привет! Я капелька воды. Я уникальное вещество. От меня зависит вся жизнь на Земле. Наше тело почти на 60% состоит из воды. Почему же я так важна? Вода помогает растворить минералы и питательные вещества, делая их более доступными для организма. Все химические реакции в теле человека происходят только в воде. Вода регулирует температуру тела путем потоотделения, помогает переваривать пищу, создавая слюну и смешивая в желудке все ферменты. Еще вода помогает выводить токсичные вещества из организма и создает подушку безопасности для нашего мозга. Сильный недостаток воды в организме называют обезвоживанием. Это может произойти, если вы очень мало пьете и теряете большое количество жидкости с потом и мочой или при диарее.
Для того, чтобы избежать обезвоживания, регулярно пейте воду. И нормы здесь не существует. Нужно пить тогда, когда вам хочется. Но вода должна быть чистой. Загрязненная вода очень опасна для людей. С водой передаются такие инфекции, как холера, дизентерия, гепатит А и полиомиелит. Поэтому, чтобы хорошо себя чувствовать и оставаться здоровым, важно регулярно пить чистую воду. Экономьте электроэнергию. Отключайте электроприборы. Уходя, гасите свет. Смотрите и слушайте всей семьей мои зеленые сказки. Татарстанда 8-нче ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Мы вечно заняты и вспоминаем о своем здоровье только тогда, когда оно само напомнит о себе. Полис ОМС – это ваша защита. Он гарантирует ваши права на бесплатную медицинскую помощь. Как найти своего страхового представителя? Это просто. Звоните по телефону контакт-центра, указанному на памятке, полученной вами при выдаче полиса ОМС, или на сайте вашей страховой медицинской организации. Все крупные страховые медицинские компании имеют круглосуточные колл-центры, в которые можно дозвониться в течение 20 секунд и получить ответ на интересующий вас вопрос. Федеральный фонд обязательного медицинского страхования. Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Шушы көннәрдә үзләренең гомер бәйрәмен билгеләүче һәр көнне дә ихластан котлыйбыз. Исәнлек, саулык белән хәерле гомерләрдә яшәргә насыйп булсын дибез. Безгә бүген бер котлау хаты килеп иреште. Әйдәгез андагы матур теләкләр белән бергәләп танышыйк әле. Сезгә хат язуыбызның сәбәбе 22 сентябрь көнне әтиебез Миңнемуллин Сагыйдулла Гафиятулла улына 60 яшь тулган көн. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Сине 60 яшь тулу уңайы белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып олы юлга чыгарганчы әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанышыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әтиебез, син балаларыбызга да ягымлы дәү әти. Өебез һәр вакыт ямьле,
ризыклы булсын, балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сиңа. Әти, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп, озын-озак яшә. Без бит сине яратабыз. Бар өй эшебез белән. Горурланып куябыз, газиз кешебез белән. Ярый әткәй, син бар әле. Таяныч син, терәк син. Җиңел чакта без дә батыр, авыр чакта кирәк син. Үзеңә дә авыр чаклар буладыр, түзәсеңдер. Бала күңеле далаларда диләр бит, беләсеңдер. Без ялгышсак, кичерәсең, күңелең киң, беләбез. Кичер әткәй, сиңа күбрәк ярдәм сорап киләбез. Каушабрак калсак кайчак киртәләр тирәсендә, җитә бер җылы сүзең дә, җитә бер киңәшең дә. Сүзең түгел, шелтәле бер карашың җитә кайчак. Гомер юлыннан барганда салулы нитә калсак. Рәхмәт әткәй, бу дөньяда булганың өчен рәхмәт. Безне саклап, яклап торган кулларың өчен рәхмәт. Ходай сиңа озын гомер, гомерлек шатлык бирсен. Кайгы хәсрәтсез тормыш, бәхетле картлык бирсен. Көндә бәйрәм булмаса да, көннәрең бәйрәм булсын. Теләгебездән дә уң син, үзебездән дә уң син. Төрле чакны күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез булып, әти бәгърем, олы шатлык, нык исәнлек белән озак яшә безнең арада. 60 яшь ул әллә ни күп түгел, тырыш әйдә, 100-гә җитәргә. Язсын 100-гә җитеп шатлык белән бергә-бергә гомер итәргә. Иң изге теләкләр белән әниебез һәм барлык туганнар исеменнән кызың Ясминә. Иштуган авылында гомер итүче Сәгыйдулла абыйны туган көне белән ихластан без дә котлыйбыз. Гаилә тигезлегендә, балалар игелендә, сәламәтлек белән яшәргә насыйп булсын сезгә. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти.
рәхмәте, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Җырлы бүләк тапшыруы бүгенге ахырына якынлашты. Сездән килер көннәрдә дә якыннарыгыз исеменә менә шундый якты теләкле, җылы эчтәлекле котлау хатлары көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Сау булыгыз.